Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ, ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин, әмма бәгъд. Галәмнәрне юктан бар итеп, шушы галәмнәргә һәрдаим үзенең рәхмәтен, нигъмәтен безләргә биреп торучы, бу дөньяның һәм ахирәтнең хуҗасы, кыямәт көненең бердәнбер патшасы, Раббыбыз Аллаһ субхана ва тәгаләгә барча мактау вә хәмедләребез булсын. Һәм Аллаһ субхана ва тәгаләдән шушы җирләргә рәхмәт итеп җибәрелгән кешеләрнең вә һәм дә пәйгамбәрләрнең иң яхшысы, пәйгамбәребез Мухәммәд ибне Абдилләһ саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңел түреннән чыккан салават шәрифләребез булсын. Әлхәмдүлилләһ, җәмәгать, Аллаһ субхана ва тәгалә рәхмәте белән шушы изге айда, изге Рамазан аенда Аллаһ субхана ва тәгалә кушкан уразаларны тотып, Аллаһ Субхана ва Тәгалә кушкан намазларны үтәп, әкрен генә шушы Рамазанның актык иң яхшы төннәренә, иң яхшы көннәренә актык 10 көнгә җиттек, җәмәгать. Һәм күбебез сорарга мөмкиннәр, ничек безгә шушы Рамазанның актык 10 көнен үткәрергә дип. Һәм Шейх Сулейман Ар-Рухайли дигән галимебез шуның буенча үзенең вәгазен чыгарды. Һәм ул әйтеп китә: Шушы бөек Рамазан ае, ул изгелекләр ае. Аллаһ субхана ва тааля аны башка айлардан аерып, билгеләп куйган. Һәм шушы Рамазан аенда бик күп безгә нигъмәтләр, бик күп безгә форсатлар, бик күп безгә изге гамәлләргә әҗерләр биргән. Бу Аллаһ субхана ва тәгаләдән иң зур нигъмәтләрнең берсе булып тора. Һәм Шейх Сулейман әйтеп китә, кайбер кешеләр Рамазан аен дәрт, куәт белән башлыйлар, әмма соңгы көннәрендә куәтләре зәгыйфьләнә. Һәм шушы актык 10 көннең әһәмиятлеген белми башлыйлар һәм аңа әһәмият тә бирми башлыйлар. Әмма шушы 10 көнне без киресенчә, әмма шушы актык 10 көнне без алдынгы көннәргә караганда күбрәк тырышлык күрсәтеп, тагын да изгелек эшләребезне арттырып, тагын да хәерлекләр эшләргә ашкынырга тиешбез. Чөнки Рамазан аеның актык 10 көне алдагы булган бөтен көненә караганда да хәерлерәк һәм яхшырак. Әгәр дә кеше Рамазан ае башында күп изге гамәлләр эшләми калды икән, менә аңа хәзер бик зур форсат булып тора, шушы гамәлләрне эшләргә, шушы кулдан ычкындырылган әҗерләрне тагын да күбрәк иттереп кайтарырга һәм шуның изге гамәлләр кылып бик күп бик күп әҗерләргә ирешергә. Һәм ничек инде безгә шушы менә бу 10 көнне үткәрергә һәм кемнән үрнәк алырга һәм ничегрәк безгә бу төннәрдә булырга дигәндә, безгә иң яхшы үрнәк булып тора ул безнең пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм без әгәр дә ул эшләгән гамәлләрне барсын эшли алмасак тагын, әмма ул эшләгәнчә тырышырга тиешбез. Бөтен көч-куәтебезне куеп, бөтен тырышлыгыбызны куеп, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ничек эшләгән, нинди гамәлләр эшләгән, ничек иттереп эшләгән, кайсы вакытны эшләгән, без шулның буенча шушы безнең пәйгамбәребезнең үрнәгенә карап, шулай эшләргә тиеш, тиешбез. Һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу актык 10 көнне бик тырыш булган, бик каты тырышлык, изге гамәлләр эшләгәндә күрсәткән. Ничек иттереп Айша радиаллаһу анһадан хәдистә ул әйтә иде, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу 10 көн кергәндә изарын нык итеп кысып бәйләп, төннәрен намазда үткәреп һәм гаиләсен уята иде дип. Изарын кысып бәйләп дигән сүз, ягъни гыйбадәт кылу өчен әзерлек. Гыйбадәт кылырга бик каты нык әзерләнә иде, бик күп гыйбадәтләр кыла иде һәм мәчетләрдә игътикаф кыла иде, ягъни мәчетләрдә йоклый иде, мәчетләрдә гыйбадәт кыла иде, мәчетләрдән чыкмый иде һәм хәтта өендә дә йокламый иде. Төннәрен намаз укып, зикер итеп, Коръән укып үткәрә иде. Һәм бар әһелләрен гыйбадәткә өнди иде. Ягъни уята дигән сүз, бөтен әһелләрен шушы төннәрдә гыйбадәт кылырга чакыра, өнди иде. Һәм шулай ук Рәсүл Айша радиаллаһу анһадан сахих хәдистә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу ахыргы 10 көндә бик нык гыйбадәт кыла иде. Тырышып кыла иде, башка төннәргә караганда да. Ягъни Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң нык гыйбадәт кылган төннәр бу Рамазанның актык 10 төннәре иде. Башка бөтен-бөтен төннәргә караганда да. Һәм шулай ук безнең сәләфләребез, бездән алдан яшәгән сәхабәләр, табигыйннар, зур-зур имамнарыбыз ничек үткәргәннәр соң алар шушы 10 көннәрне? Алар җәмәгать бик нык итеп Коръәнгә тотынганнар, Коръәнгә, Коръәнгә ябышканнар. Коръәнне берничә тапкыр укып, укып бетереп, хәтем чыга торган булганнар. Һәм бу 10 көндә кайбер имамнарыбыз шушы ун һәр бер көнне Коръәнне бер тапкыр укып чыга торган булганнар дип риваятьләр дә килә. Ягъни алар бик нык итеп шушы Коръәнгә ябыша торган булганнар. Һәм шулай ук галимнәр әйтәләр, иң яхшы Коръән уку, ягъни шушы Коръән укыганга әҗерләр булу, бу инде шушы көннәрдә. Ягъни кем дә кем менә шушы актык Рамазан 10 көнендә Коръәннәр укый, аңа бик зур, бик күп әҗерләр булачак. Кайберләр әйтергә мөмкиннәр, менә мин әле хәрефләр генә өйрәнәм, менә әле минем укуым анда зәгыйф бара, минем укуым анда бик әкрен, мин хаталар эшләргә куркам дип. Киресенчә, җәмәгать, кеше тырышырга тиеш укырырга. Хәтта ничек итеп хәдистә килә, әгәр дә кешегә шушы Коръән уку авыррак була икән, аңа хәтта аның өчен әҗере дә күбрәк булачак. Шуңа күрә без шушы нигъмәтне кулдан ычкындырырга тиеш түгелбез, тырышырга тиешбез. Һәм бигрәк тә шушы Рамазан ае, ул Коръән ае. Шушы айда Коръән иңдерелгән. Шуңа күрә без шушы Коръәнне күбрәк укырга тиешбез. Монда хәтта әйтелми, Коръәнне бер тапкыр укыйсыңмы дип. Монда хәтта алар кайберләре 60 тапкыр Коръәнне укып чыга торган булганнар безнең шушы имамнарыбыз. Һәм өченчедән, җәмәгать, бу көннәрдә Рамазанның актык 10 көнендә бөек бәрәкәтле кичә бар. Ул Кадер кичәсе. Коръәндә Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә, Кадер кичәсе мең айдан да хәерлерәк дип. Мең ай дигән сүз инде ул җәмәгать 83 елга туры килә. Кеше уртача 60-70 ел яши. Әмма әгәр дә шул кичәне гыйбадәттә, намазда, зикердә, изге гамәлләр кылуда үткәрсә, 83 ел буе гыйбадәт кылган кебек әҗерен алачак. Һәм бу бик зур форсат җәмәгать, шушы кадер кичәсенә кичәсендә күп итеп гыйбадәт кылып, шушы әҗерләргә ирешү. Шейх Утаймин рахимахуллах зур галим шундый безгә бер чагыштыру китерә. Менә бу ди Рамазан ае ди, ул ди изге гамәлләр сезоны кебек ди. Әгәр дә мәсәлән, берәр шәһәрдә бер кибет ачыла да һәм әйтә ди, ачылган аркасында безгә бөтен булган әйберләр ярты бәясеннән генә сатыла дип. Шулай иттереп кешеләргә игълан ясый икән, без күрербез ди, бер сәгать тә үтмәс, инде шуның кадәр күп кеше килер, хәтта кибеткә сыймаслар ди. Ягъни шушы дөнья өчен, шушы дөньяда берәр нинди сезоннар була икән, шундый берәр нинди сатып алуда шундый зур ташламалар була икән, кеше бөтен эшен ташлап, шуңа чаба, шуңа йөгерә, күбрәк-күбрәк алып калыр өчен. Һәм менә бу Рамазан ае изге гамәлләр сезоны ди. Аллаһ субхана ва тәгалә сиңа шундый кич бирә, сиңа шундый мөмкинчелек бирә, бер төн эчендә шуның кадәр 83 ел буе гыйбадәт кылган кебек әҗер алырга. Нишләп без аны кулланмыйбыз? Нишләп без аңа тотынмыйбыз? Ничек итеп кибеткә чапкан кебек, 100 километр ерак булса дагын, кеше шуңа чаба, шуңа йөгерә. Ә безгә шуның кадәр мөмкинчелек бирә Аллаһ субхана ва тәгалә. Кадер кичәсендә бер генә кич изге гамәлләрдә үткәрәбез һәм иншалла аның әҗере 83 ел гыйбадәт кылган кебек әҗере булачак. Шуңа күрә мин үземне һәм сезне җәмәгать шушында нык булырга, шушы изге гамәлләргә тотынырга чакырам. Һәм кайбер кешеләр сорый башлыйлар. Кайчан ул Кадер кичәсе, кайчан булган ул, кайчан булачак ул? Менә шушы бер генә көн утырып торырмын дагын, Кадер кичәсе булыр дагын, яхшы булыр иде дип. Шунлыктан Шейх Ибн Баз рахимахуллах, зур галим әйтә, кем дә кем ди, шушы актык 10 көнне изгелектә тырышып үткәрә икән, шул кичәне очратыр, иншаллаһ, шушы гамәлләре шушы кичәдә кабул булыр ди. Ягъни шушы 10 көн, ул бит инде җәмәгать 10 ел түгел. Хәтта безгә әйтсәләр дәген, менә 83 ел кебек әҗер аласың килсә, 10 ел буе гыйбадәт кылырга кирәк дип. Ул вакытта дагын карап карасак, бу бик яхшы форсат дип уйлар идек. 83 ел түгел бит, 10 гына ел кирәк дип. Ә монда җәмәгать 10 гына көн, шушы 10 көнне без һәрбер төнен тырышырга тиешбез изге гамәлдә, гыйбадәттә үткәрергә. Нишләп? Чөнки 83 ел буе гыйбадәт кылган кебек әҗер булачак. Шуңа күрә без тырышырга тиешбез шушы 10 гына төнне изге гамәлдә кылырга, 10 гына төнне намазларын укырга, 10 гына төнне 10 гына төнне Коръән укырга, зикерләр кылырга. Ул җәмәгать бик-бик әз. Шуңа күрә бу Алла Субхана ва Тәгаләдән безгә биргән форсат, зур нигъмәт. Шуңа күрә без аны кулланыйк һәм иншаллаһ Алла Субхана ва Тәгаләдән әҗерләрне кабул булуны өмет итәбез. Һәм Бухари һәм Муслим риваять ителгән хәдистә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Кем дә кем Рамазан уразасын ныклы иман белән һәм савапка өмет итеп тотып чыкса, алдан булган барлык гөнаһлары гафу ителер ди. Һәм шул ук хәдистә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Кем дә кем Кадер кичәсен кыямда үткәрә, ягъни намазда, алдангы гөнаһлары гафу ителер ди. Шуңа күрә җәмәгать, шушы көннәрдә тырышыйк. Кешенең, мәсәлән, гомер буе кеше гөнаһлы булган. Кеше, мәсәлән, бик начар кеше булган. Әмма шушы аңа менә форсат булып тора, бөтен гөнаһлар гафу ителәчәк, җәмәгать. Бөтен гөнаһлар, кеше нинди генә гөнаһлар эшләде, шушы менә 10 көн, менә без 10 көнгә кердек. Менә 10 көннәр башланды. Менә безгә хәзер форсат булып тора, шушыны кулланырга, шушы 10 гына көнне бик нык итеп гамәл кылып калырга. Һәм җәмәгать дүртенчедән, ничек иттереп әйтелә, гамәлләр ахыры белән бәйләнә. Кеше ничек иттереп үзенең гамәлен, ахырын ничек иттереп бетерә, ничек иттереп ахыргы вакытында нинди тырышлык күрсәтә, ул шуның белән бәяләнәчәк. Шуңа күрә, әгәр дә кеше Рамазанның алдангы көннәренә әһәмият бирмәгән булса, менә хәзер аңа нинди зур форсат булып тора. Шушы зур савапларга ирешергә, зур әҗерләргә ирешергә һәм бөтен гөнаһлары гафу ителергә нинди зур форсат булып тора, җәмәгать. Һәм бишенчедән, Шәйх Сөләйман Рухи әйтеп китә, беребез дә белми, җәмәгать. Бәлки бу безнең иң актык Рамазаныбыздыр. Бәлки бу безнең иң актык ураза тотуыбыздыр. Әгәр дә карап карасак, күпме кешеләр безнең белән былтыр ураза тоттылар. Күпме кешеләр безнең белән былтыр ифтарлар ачтылар. Күпме кешеләр безнең белән әле күптән түгел генә безнең белән янәшәдә иде, әмма шушы Рамазанга керә алмадылар. Алла Субхана ва Тәгаләдән аларга аларның әҗәлләре җитте. Һәм без белмибез, җәмәгать, кайчан без дә үләчәкбез. Кайчан без дәген бу дөньядан китеп барачакбыз. Бигрәк тә карап карасак, тирә-юньдә күпме безнең туганнарыбыз, яшьләребез, якыннарыбыз яшь килеш үлеп киттеләр. Һәм без дәген һәрбер секунд саен, һәрбер мизгел саен үзебезнең үлемебезгә якынаябыз, җәмәгать. Менә хәзер без дәген монда утырабыз, әмма белмибез, хә бер сәгатьтән соң нәрсә булачагын, 2 сәгатьтән соң нәрсә булачагын. Кемдер юлга чыгып кит, чыгып кына аны машина бәреп китергә мөмкин. Кем бер дә уйламыйча башына нәрсә дә төшергә мөмкин. Кемдер шунда тик торганда үзенең йөрәгенә тотынып инфаркт булырга мөмкин. Ә хәзер менә җәмәгать шушы 10 көндә безнең нинди зур форсат бар, шушы гамәлләрне эшләп калырга. Бәлки киләсе Рамазанга без исән булмабыз инде. Бу безнең бәлки ахыргы Рамазаныбыз булыр. Шуңа күрә без моны тырышырга тиешбез, актык Рамазан итеп үткәрергә. Менә әгәр дә сиңа әйтсәләр, менә бу синең актык Рамазаның, син аны ничек үткәрәчәксең дип. Без уйланып, әйе, бу минем актык Рамазан булырга мөмкин дип, тырышып, изгелекләр күбрәк эшләп, шулай үткәрергә тиешбез. Шуңа күрә шушы менә вакытларны, изге вакытларны, бөек, бәрәкәтле вакытларны дөрес җирдә кулланыйк, дөрес итеп кулланыйк һәм тырышыйк шушы изге әҗерләрдән, изге вакыттан мәхрүм булмаска. Ничек итеп Ибн Маҗа риваять иткән хәдистә Рәсүлебез саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтә: "Бу айга кердегез, ягъни Рамазан аена. Һәм анда Кадер кичәсе бар. 1000 айдан да хәерлерәк. Кем аннан мәхрүм кала, бөтен хәерлектән дәген мәхрүм булыр ди. Ягъни җәмәгать карагыз, әйтә Рәсүлүлләһ, кем аннан мәхрүм була, шушы Кадер кичәсенең әҗерләреннән, шушы Кадер кичәсеннән бөтен хәерлектән дәген мәхрүм булыр ул кеше ди. Шуңа күрә шушы менә бу Аллаһтан безгә биргән форсатны кулланыйк. Аллаһ субхана ва тәгалә безгә вәгъдә иткән әҗерләргә дучар булырбыз. Аллаһ субхана ва тәгалә безне куркыткан шушы ут газабыннан азат булырбыз. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә безнең шушы кылган гыйбадәтләребезне, уразаларыбызны, намазларыбызны, сәдакаларыбызны, биргән зәкятләребезне кабуллардан кылсын. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә безнең шушы изге айда киткән кимчелекләребезне, хата гөнаһларыбызны гафу итсен. Һәм безне барыбызны дагын Аллаһ субхана ва үзе вәгъдә иткән мәңгелек җәннәтләренә кергән җиңеләйтсен. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә каты итеп куркыткан кабер газапларыннан, ут газапларыннан безне барыбызны сакласын. Һәм Аллаһ субхана ва тәгалә безне, безнең әһелләребезне хисапсыз җәннәткә керүчеләрдән насыйп әйләсен. Субханак Аллаһумма бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, әстәгъфирука ва атубу илейк.